Кеше һикәлтәле һәм катмарлы тарих юлында иң көсле коралы булган тылсымлы телен яратып, рухының иң югары казанышын, үзенең аерылмас юлдашын, иң тәэсирле сәнгатен, һүз сәнгатен бар иткән. 23 апрель көне республикала башкорт теленән халыкара диктант акцияһы узды. Ул тел халкыбызның рухи байлыгы девизы астында үтте. Был мәртәбәле сарага Күгәрсен районы халкы ла актив кушылды. Быел һәр теләүсе онлайн һәм офлайн форматта диктант яза алды. Безнең иҗади төркем Морак авылының башкорт гимназияһында оештырылган майдансыкты күзәтте. Халыкара диктант башкорт телендә 2016 елдан бері үткәрелә. Ул тәүдә региональ диктант дип атала ине. Хәзер халыкара кимәленә күтәрелде. Димәк, башкорттар яшәгән бөтә илләрдә лә, Европа илләрендә лә, хәтта Америкалыла был сарага ихлас кушылдылар. Хәзер инде менә 3нче ел халыкара башкорт телендә диктант язабыз. Был сара үзенең әһәмияте ягыннан бөтә дөньяны биләп алды дип әйтергә мөмкин. Бөтә дөнья башкортлары курултайы тәкъдиме менән генә башланһа, тәүдә уны Башкорт дәүләт университеты гына үткәрә ине, ә хәзер министерство, бөтә республика итәкчелеге кушылды был мөһим сарага. Был диктант безгә үз-үзебезне тикшерергә, телде белү кимәлебезне белергә, телде тагыланыграк өйрәнергә кирәклеген, хаталар ебәрәбезме, юкмы? Чөнки грамматик кагыйдәләр әлбәттә катмарлы гына, уны бөтә кешеләр хәтерендә тота алмаска мөмкин. Һәм һөдемтәләренә карап улар үзләренә яңнан максат куялар. Телдә тагыланыграк өйрәнергә, бишлек белергә. Теләге булгандар өйдәреннән сыкмай гына тура эфирда укылган текстлар буенча диктант язды. Текстлар дикторлар тарафынан Башкортстан юлдаш телевидение телеканалында, бәйләнештә социаль селтәрендә, Telegram каналында укылды. Был акция башкорт теленә кызыксыну уяту, грамоталылыкты күтәрү һәм дәртләндерү, гомумән башкорт телен популярлаштыруга зур адым булып тора. Бүгінгі көндә үз туган телеңде белү проблемаһы ул ысынапта бик актуаль. Бына шу проблеманы профилактикалау дип әйтәйек инде, ул проблеманан ситкә китү максатында, үз туган телеңде белергә өйрәтү максатында бүгенге көндә бик күп саралар үткәрелә. Шуларның береһе ул үз туган телеңдә, башкорт телендә диктант язу сараһы. Бына бүгенге көндә бәләкәй яшьтән балалар башкорт телендә һөйләшүдә ни өчендер бик актив алып барылмай бына бу юсукта эш. Чөнки өйдә лә, балалар баксаһында ла күп балалар бер-бере белән аралашып, үз туган телендә һөйләшмәй, рус телендә һөйләшергә мөмкиннәр. Менә мәктәпкә килгәч тә, башкорт классларына утыргас, ул балалар менән без күп эш апарабыз һәм телде үстерү, телмәрде үстерү өстендә әлбәттә безнең гимназиялар саралар күп узгарыла. Бына был диктантка ла без балаларны ялеп итеп, улар арасында үз телеңде белү, үз телеңде ярату һәм үз телеңә ихтирам менән карау, үзеңнең туган ягыңның мәдәниятен, тарихын белү максатында ошо сарага кушылып киттек. Һәм был диктант инде бер бәләкәй генә сара булһа ла, ул Алла бирһә, киләһе тормышта балаларды инде иң беренчедән телде белергә, уларның теләге тугыр дигән максатта калабыз инде без һәм ышанабыз, һәрбер безнең республикала яшәгән кеше, башкорт мен дип һанаган кеше үзен телде белер һәм уны яратыр дип ышанабыз.